Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер төп темалар турында. 9-нчы каттан егылып төшеп 13 яшьлек кыз вафат. Әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Бала үлемендә кем гаепле? Яшелчә һәм җиләк җимешләргә бәяләр артты. Моның сәбәбе нидә? 13 яшьлек баланың 9-нчы каттан егылып төшү очрагы буенча тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Әлеге вакыйга кичә көндез була. Алдан фаразлау буенча бу бәхетсезлек очрагы. Фажига булган урында чәчәкләр, уенчыклар куелган. Кичә көндез 13 яшьлек Настя дуслары белән Сидоровкадагы С8 йортының түбәсенә менә. Берничә минуттан соң егылып төшә. Ашыгыч ярдәм машинасы килгәндә ул әле сулый торган була. Хастаханәдә вафат була. Но подростки у нас тут бегают. Они кучкой бегают. По крыше нет. Как по крыше нет. Да, вот, да, они вот оттуда вот с Грина 5. Да. А эта девочка говорит, вообще с огурцов пришла, оказывается. Тикшерү комитеты шул ук көнне җинаять эше кузгата. Тикшерүчеләр балаларның ничек итеп түбәгә эләгүен һәм кызның кемнең гаебе аркасында егылып төшүен ачыкларга тиеш. Следствие в настоящее время предполагает, что в результате действий неустановленного лица произошло падение девочки с высоты. Группа ребят гуляли на крыше дома, дверь которой была открыта, то есть была доступна для детей и посторонних лиц. Соответственно, в ходе процесса игры произошло падение. Бүген шахидлардан сорау алганнар. Настя белән бергә булган балалар да күрсәтмә биргән. Алар С8 йорты түбәсенә беренче тапкыр мендек, фотосурәткә төшергә теләдек дип аңлаткан. Я видел то, что она на другой стороне дома сидела. А потом мы спустились за Аделиной и там сидели. И все побежали, говорят, Настя упала, и мы сразу побежали все. А там же козырек скользкий из металла. Он соскользнула. Бүгеннән түбәгә менү мөмкин түгел, эшчеләр ишекне эритеп ябыштырып ук куйган. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Җиләк җимеш һәм яшелчәләргә бәяләр артты. Читтән кертелгәне дә, үзебездә җитештерелгәне дә узган ел белән чагыштырганда күпкә кыйммәтрәк тора. Сатучылар моны һава шартлары белән аңлата. Бәяләр төшәрме? Кайсы җиләк җимеш һәм яшелчә уңышы аеруча сөендерми? Бу сорауга җавап эзләп безнең иҗат төркеме сәүдә нукталарына юнәлде. Дилия Гәрәева узган елда июль башында инде үз бакчасында үстергән помидорлар белән сәүдә иткән. Быел исә җиләк һәм яшел тәмләткечләр белән генә чикләнергә туры килә. Бакча җиләге уңышы да канәгатьләндерми, шуңа бәяләрне күтәргәннәр. Үткән елда карлыган уже башланган сатадырык. Клубниканы инде бакча җиләген июньдә уже сатадырык. Хәзер бит инде июль уртасы. Башка бакчачылар да зарлана. Кыярны былтыр чиләкләп сатсалар, быел ул дефицит товар булып санала. Корлыганы своя. Ну, минем кура җиләге бар. Ну, бүтән җылны булмыйдыр, кырганы. Хәзер кыйммәтрәк. Эре сәүдә нукталарында шулай ук бәяләр югары. Кыяр һәм помидор бәясе бер тигез диярлек. Арада Актаныштан китерелгән помидорлар да бар. Безнең помидорлар точно Актаныштан. Качествосы яхшы, чем китайский выращивает. Яхшы помидорлар, кыярлар да яхшы. Бәяләр кыйммәтрәк, чем анда да тоже. Погодные условия холодно было. Весь май, июнь. Бу ата клубника безнең үсемлек Татарстанныкы киләдер. Я быел Татарстанныкы юк, клубниклар. Быел юк. Кыяр кыйбат. Бүген даже 60-тан керә кыяр. Оптом прям ящик белән 60-тан киләләр. Бикләндән безнең Туймазидан Башкиридан. Быел юк, эскерәләр. Әлеге республика фермерлары бәрәңге сата башламаган чит төбәкләрдән китерелгәнне саталар. Барлык өмет июль һәм август айларына 2 ай кибетләрдә һәм авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатылучы продукцияның бәясен билгеләячәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Чаллыда 2 зур юл һәлакәте булды. Беренчесе Казан проспектында КАМАЗ һәм Киа Рио машинасы катнашында, икенче юл һәлакәте нәтиҗәсендә 44 яшьлек ир-атның гомере өзелде. Казан проспектында килеп чыккан юл һәлакәтендә КАМАЗ машинасын йөртүче яңа шәһәр ягына таба хәрәкәт иткән. Киа Рио юл читеннән кузгалып хәрәкәт итә башлаган. КАМАЗ йөртүчесе сүзләренә караганда, Киа машинасы борылыр өчен уң якта урын алырга җыенган. Карым бу һава дәвам итә. Уже разворотка килеп җитәбез. Ул грубо нарушать правиланы кистереп чыкты бөтен юлда. Минем алга каршы чыкты. Аны бәрбәшем тагын да сулны караган.
шул жаққа қалдым да. Ике арасына өтмекші болған едім. Ол машина астына өзі келіп кірді. Алар бүген кеше үлеменә китергән куркыныч юл һәлакәте шаһитләре булды. 100 метр читтәгенә Nissan машинасы белән Ладалар гүзбәрелешкән. Машинага килгән зыянны карарга чыккач, зур тизлек белән Газель машинасы килеп бәрелә. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель автомобиля «Лада Варгус», мужчина 1973 года рождения, скончался на месте происшествия, который в момент ДТП находился между автомобилем Nissan Murano и «Лада Варгус». Юл һәлакәте урынына вафат булган ир-атның туганнары килгән, алар шок хәлендә. Аварияның ничек килеп чыгуын аңлатасылары килмәде. Вам дали уже там все, пожалуйста, не надо. Итак, сами понимаете же. Понимаете же, ребята? Понимаем. Ну не надо, пожалуйста. Хорошо? Ну, просто вы не заметили машину, что ли, или как? Не надо, пожалуйста. Все, следствие сейчас все решит. Юл һәлакәте урынында Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре, ЮХИДИ инспекторлары һәм тикшерүчеләр эшләде. Чит ил машинасы йөртүчесе шундук ярдәм сорап, адвокатка мөрәҗәгать итте. Ландыш Мустафина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшебез елдан Коксаки вирусын электрип кайттык дип интернет шилтәрендә зарланган. Балаларының тәненә тимгелләр чыккан, тән температурасы күтәрелгән. Без табиблар белән очраштык, баксаң бу шәһәрдә беренче очрак түгел. Йогышлы авырулар хастаханәсенә мондый зарлар ел сайын дистәләгән кешедән килә. Коксаки энтеровирус инфекцияларының бер төрі вирус шалыда ел сайын теркәлә. Авыр формалары нерв системасын зарарлы йөрәккә зыян сала. Гадәттә шалыда ул җиңелчә уза. Когда появляется сыпь на слизистой оболочке мягкого неба, на дужках, передних дужках в ротоглотке, на задней стенке глотки. Эта сыпь, она выглядит в виде таких пузырьков. Разумеется, имеется затруднение при глотании, боль при глотании. Также сыпь проявляется, основные ее такие излюбленные локализации – это ладошки и подошвы. Нигездә мондай инфекциялар бакчага йөри торган яшьтәге балаларда күзәтелә. Вирусны эләктермәс өчен шәхси гигиена таләпләрен үтәргә кирәк. Климатны алмаштыру, туклануда үзгәрешләр исә ашказанын ялкынсындырырга һәм аллергия китереп чыгарырга мөмкин. Хроник авыруларга чит илгә барыр алдыннан табиб белән киңәшләшү кирәк. Надо брать такие препараты, которые зарегистрированы в международной среде. Потому что многие знают, например, что-то съел, надо обязательно энтеросорбент выпить. Энтеросорбент в нашем понимании уголь активированный. Но за рубежом ведь не знают, что такое уголь активированный. И могут вот эти вот, скажем, таблетки просто-напросто не пропустить. Белгечләр балаларны диңгезгә 4 яшьтән генә алып барырга киңәш итә, чөнки иммун системасы кисәк үзгәрешләргә әзер түгел. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шаллы мәчетләре каршында балалар өчен дини лагерьлар эшли. Балалар саны буенча беренче урында Тәүбә мәчете. Монда 50 бала ял итә. Смена бу атнада гына башланды. Әбүзәр мәчете каршындагы дини-мәдәни үзәктә 7 яшьтән алып 14 яшькәчә 40 кыз бала ял иткән инде. Үзәктә ял итү программасы аерылып тора. Балаларны ислам культурасына, ашарга пешерергә, кул эшләренә, атта йөрергә, йөзергә өйрәтәләр. Шалыда үрмәкүш кеше Түбәтәй бинасына менәчәк. 14 июльдә 17 сәгать 30 минутта роп-джампер Евгений Колдун 83 метр биеклеккә дивар буенча арканнарга тотынып күтәреләчәк. Шалы тарихында беренче тапкыр булачак әлеге вакыйганы карарга Алабуга, Түбән-Кама, Минзәлә, Менделеевскидан да килергә тиешләр. Роп-джампер үрмәләгән вакытта иң шәп селфи ясаучыга бина җитәкчелеге бүләк тә әзерләгән. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Хәерле кичләр телим.